Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһ субханаһу ва тааля кешене үзенең иң яраткан һәм иң хәерле затлары дип атый. Мәсәлән, үзенең Коръәни Кәрим аятләрендә Аллаһы Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Ләкад халакнал инсана фи әхсәни тәкъвим. Без кешене иң матур, иң камил сыйфатта яраттык, ди. Иң матур, иң камил дигән сүз, әлбәттә, ул менә шушы дөньяда һәм аның үз-үзе өчен, үзе каршында иң камил сыйфатта ул, ди. Һәм кеше ниндидер үзгәртүләргә, я булмаса, ниндидер өстәмә үзгәрешләр кертүгә аңа кирәк түгел, ди. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр! Шуңа күрә дә менә бүген сөйләп китәсе килгән иде кешенең үз-үзенә зыян салуы турында. Үз-үзеңгә зыян китермәү принцибы бу динебезнең нигезе. Лә дарара вә лә дирар ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Үзеңгә дә, кешегә дә зыян китермә. Һәм гомумән алганда диннең максаты да шул. Хәтта син изгелек кылам дип, синең изгелегеңнең зыяны күбрәк икән, димәк, бу изгелек түгел. Димәк, монда бу эштә савап та, мәгънә дә, бәрәкәт тә булмый. Кеше хәтта изгелек эшләгән вакытта да, минем шушы изгелегемнең файдасы булырмы икән дип карарга тиеш. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Лә тактулу әнфусакум. Үз үзегезне үтермәгез. Я булмаса әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Лә тазлиму әнфусакум. Үз үзегезгә зыян китермәгез. Үз үзегезгә зыян китермәгез дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, ул башкаларга да зыян китермәгез дигән сүз. Мәсәлән, син кеше әйберен аласың, урлыйсың икән, я булмаса кешенең гомеренә ничектер бер һөҗүм итәсең икән, ул очракта син үзеңә дә зыян китерәсең. Кайчан да булса, димәк, синекен дә килеп урларлар. Кайчан да булса сиңа да һөҗүм итерләр, я һөҗүм иткән һәм урлаган өчен сине төрмәгә утыртырлар. Ә син гаиләңне әтисез, я булмаса хатыныңны ирсез калдырырга мөмкинсең. Димәк, үз-үзеңгә зыян китерәсең дигән сүз. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу динебезнең нигезен шушы асылын аңларга тырышса иде кеше. Хәзрәт бит, мәсәлән, мәҗлесләргә килеп, я дин турында дәгъват турын кылып, мәсәлән, дин турында сөйләгәндә ул әйтә, гөнаһ кылмагыз ди, эчмәгез ди, тартмагыз ди, зина кылмагыз ди, урламагыз ди. Ул аны нәрсә өчен әйтә? Ул хәзрәткә шушы эшләрне эшләсәң, хәзрәт алдында аның мәсәлән байлыгы артамы, кәефе яхшырамы? Юк. Ул аны әйтә, шушы кешеләр үзләренә зыян китермәсен дип. Аллаһы Тәгалә дә әйтә икән, мәсәлән, билгеле бер ризыкларны ашамагыз я билгеле бер эчемлекләрне эчмәгез дип. Ул бит Аллаһы Тәгаләгә шушы ризыклар жәл булганнан түгел, ә кешегә шушы әйбер зыян китермәс өчен. Мәсәлән, безнең бавырыбызның ресурсы, безнең бавырыбыз эшләнгән икән 800 елга. Әгәр дә кеше бавырын карап, саклап тотса, аның бавыры 800 ел яшәргә сәләтле. Бөтен әгъзаларыбыз да безгә аның кадәр хезмәт итми. Ләкин уйлап кына карагыз, 35 яшьлек, 40 яшьлек кеше цирроздан үлеп китә, бавыры таркала, эчеп. Димәк, ул үзенең бавырын 20 тапкырга аның ресурсын киметкән. Бу бит үз-үзеңне үтерү, үз-үзеңә зыян китерү бит бу, мөхтәрәм кардәшләр. Я булмаса, әйтик, үзеңнең җенесеңне үзгәртү. Я булмаса, үзеңнең кирәкмәгән җирләреңгә пирсинг ясау, тишү. Я булмаса, татуировкалар ясау. Бу да үз-үзеңә зыян китерү. Чөнки без моңа мохтаҗ түгел. Безнең тәнебез болай да камил, болай да матур. Минем хәтта, мөхтәрәм кардәшләр, күрергә туры килде, баш тиресе астына бер кеше шундый каты-каты түгәрәк әйберләр тыгып куйган, баш тиресе астына. Нәрсәгә? Аның башы хәзер крокодилның тиресен хәтерләтсен өчен. Шулай шешеп, күпереп торсын өчен. Бу нәрсәгә кирәк бу? Бар кешеләр үзләренең тешләрен игеп, мәсәлән, очлы итеп ясаучылар. Болар бөтенесе дә үз-үзенә зыян китерүчеләр, үз-үзен үтерүчеләр, мөхтәрәм кардәшләр. Ягъни үзләренең тәннәренең камиллеге белән риза булмыйча, аны бозучылар. Ләкин бит Аллаһы Тәгалә әйтә, бу тәнең синеке түгел, ә вакытлычага гына арендага бирелгән бер әйбер генә, ди. Синеке түгел ул, ди. Синең милкең түгел ул, ди. Мин аны бирдем һәм сиңа шушы тәнеңне кулланырга инструкция бирдем, ди. Мөхтәрәм кардәшләр, икенче мәсьәлә җаныңны саклау. Җаныңны үтерү бу шулай ук үз-үзеңә зыян китерү. Әйе, без хәзер үзебезнең тәнебезгә игътибар итәбез. Аны матурлыйбыз, я булмаса, аны саклыйбыз, дәвалыйбыз. Ә җаныбыз соң безнең моңа мохтаҗ түгел микән? Бик мохтаҗ. Җаныбыз да ашарга сорый. Җаныбыз да ял сорый. Кызганычка каршы, җаныбыз ашарга сораганда, без кибеткә барып тәмле ризык алабыз, тәнебезне туендырабыз. Җаныбызның ял итәсе килгәндә, без клубка яки боулингка барабыз. Әлеге дә баягы тәнебезгә рәхәт китерәбез. Ә җаныбыз сорый, мөхтәрәм кардәшләр, рухи хәзинә, рухи байлык, иман. Аллаһы Тәгаләгә ышануны сорый. Аллаһы Тәгалә белән аралашуны сорый. Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итүне сорый. Дога кылуны сорый. Менә бу кешеләрнең этап-этап белән була гомерләрендә шундый вакытлары. Башта ул бала чакта килә, Аллаһы Тәгаләгә һәм мәчеткә тартылу. Аннан соң яшьлек чорын узгач, өйләнгәчтен бер килеп ала шушындый хисләр. Аннан соң урта яшьләрдә килә, җаның синең сорый, миңа ди, дин кирәк бит ди, кеше рухланып ала. Аннан соң олыгайгач сорый. Аллаһы Тәгалә гомернең төрле дәверләрендә безгә исебезгә төшерә, җаныгызны ашатырга, ризыкландырырга онытмагыз, ди. Һәм әгәр дә кешенең иманы булмаса, рухи ризыгы булмаса нәрсә? Депрессия. Апатия. Бер нәрсә кирәк түгел. Ару. Дөньядан тую, кешеләрне күрә алмау. Һәм кайчакта шул дәрәҗәгә җитә кеше, хайваннар, үсемлекләр белән сөйләшә, ә кешеләр белән аралаша алмый. Шул дәрәҗәгә җитә кеше, үз-үзен көзгедә күрә алмый. Үзен беткән кеше итеп, ялгыз итеп хис итә. Ә үзе меңләгән кеше арасында яши. Шундый хис юкмыни бездә дә? Яшибез биек-биек зур йортларда. Ул йортларда безнең хәзер йөзәр фатир. 100 фатирда ким дигәндә өч кеше торса да, 300 кеше. Һәм син шушы 300 кеше арасында бер ялгызың. Күршең дә керми сиңа. Башкалар да сине белмиләр һәм син үз-үзеңне дә ялгыз итеп хис итәсең. Менә бу җаныбызның сыкрануы һәм авыруы. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә безгә үз-үзегезгә зыян китермәгез, үтермәгез дигәндә, безне ниндидер гөнаһлардан тыйган вакытта, Ул безне әйтә сакларга, бәхетле булырга. Җаныгыз сезнең бәхетле булсын. Сез үз-үзегездән риза булып, канәгать булып, тормыштан канәгать булып яшәргә Аллаһ Тәгалә безгә куша. Һәм тәнебезне саклаган очракта без сәламәт тә булабыз. Бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә тәкъдим иткәндә табиблар, ул әйтә, безгә табиб кирәк түгел, ди. Ни өчен дигәндә, без шундый халык, ди, ашыйсы килгәндә генә ашыйбыз. Ашаганда да күп ашамыйбыз. Һәм без авырмыйбыз, ди. Димәк, әгәр дә тәнебезнең профилактикасын карап торсак, гөнаһлы эшләргә, гөнаһлы юлларга басмасак, эчмәсәк, тартмасак, я башка хәрәм ризыклар ашамасак, безгә табиблар да сирәгрәк кирәк булыр иде. Аллаһы Тәгалә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә хәерле гомерләр бирсен, бәрәкәтле гомерләр бирсен һәм җаныбызны, тәнебезне саклап, бәхетле булып яшәргә насыйп итсен. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.